10 сентябрьдан 14 сентябрьға қадар Белоруссияда Татарстан мәдәнияты күннәре булды. Язучылар берлегеннән Зиннур Мансуров, халык шагыйре, Ринат Мөхәммәдиев, халыкара билгеле язучы, һәм шагыйрә Дания Нагыйм, һәм Мин фәкыйрегез делегациясе барды. Бу сәфәр уңышлы булды дип саныйм. Мәдәният министрлыгы коралган чаралардан башка без әле Белоруссия язучылары белән очраштык һәм алга таба планнар курдык. Шулай ук татар диаспорасы белән очраштык. Алар белән иҗади кичә ясадык. Һәм әйтергә кирәк, шулай ук Җәмигъ мәчете Минскиның Җәмигъ мәчетендә булдык. Ул 2016 елда төзелеп беткән зур, матур мәчет. Билгеле күбрәк анда электән яшәп килгән татарлар җәмгыяте дип әйтик, килгәннәр азрак дип сөйләде. Аның имамы Давыт Расткевич бик белемле кеше. Анда музей да бар, башка әйберләр бик безгә ошады. Үз вакытында анда татар бистәсе булган, хәзер анда татар скверы дип йөртелә, ялгышмасам. Шулай ук Белоруссия язучылары белән очрашу булды. Анда аларның Дом литераторов дип атала, 1976 елны төзелеп беткән булган, бик яхшы, бик зәвыклы бина. Һәм анда каралган төрле заллар, театральный зал, хәтта театрлар алардан арендага алып торалар, ялгышмасам. Билгеле, аларның мөмкинлекләре зурак. Шул ук вакытта мин әйтер идем, безнең республикада язучыларга игътибар алардан ким түгел. Эшләргә дә эшләргә генә. Мин үзенә менә күпме конкурслар бездә игълан ителде инде. Һәм төрле чаралар һәрвакыт менә язучылар гел юлда. Ремонтлар беткәч, аларның язучылар берлеге рәисенең беренче урынбасары Елена Анатольевна Стельмахны биргә чакырырбыз дип уйлыйм. Айрым китаплар чыгару ул бик җиңел әйбер түгел, ләкин Белоруссиядә татар язучыларының антологиясе, бердә Белорус язучыларының антологиясын чыгарырбыз дип уйлыйм һәм очрашып торырбыз дип уйлыйм. Төрле чараларда, китап анда бәйрәмнәрендә һәм башкаларда.